Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакытларга бай булды, алга таба карагыз. Агымдагы елда шәһәрдә 310 квадрат метр торак куллануга тапшырылачак. Бюджет өлкәсендә эшләүче 1000гә якын гаилә фатир алачак. Яңа ел бәйрәмнәре чорында Татарстанда газ белән агулануның 3 очрагы теркәлгән. Муниципаль берәмлекләрдә халыкка газ җиһазларыннан куркынычсыз файдалану турында аңлату эшләре алып барачаклар. Чаллыда яңа елга багышланган 500гә якын чара хәвеф-хәтәрсез узган. Бүген башкарма комитетта бәйрәмнәргә нәтиҗә ясадылар. Чаллыда быел 310 мең квадрат метр торак төзеп файдалануга тапшырылачак. Алардан 909 фатирга исәпләнгән 3 йорт 63 микрорайонда социаль ипотека программасы буенча сафка басарга тиеш. Төзелеш тармагына кагылышлы планнар турында бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләделәр. Шулай ук 1 сентябрьгә 65 микрорайонда мәктәп ачу, 6 балалар бакчасын төзеп куллануга тапшыру планлаштырыла. Татар драма театры, энергетик мәдәният сарае, Витязь спорт комплексы, 2нче гимназия, капиталь ремонты һәм көрәш сарае төзелеше өчен проект документациясы әзерләү дәвам итә. Азатлык мәйданында реконструкцияны исә җәйгә кадәр төгәлләү бурычы куела. Продолжается второй этап благоустройства площади Азатлык. До конца мая 2019 года необходимо завершить строительство капитальных объектов, амфитеатр, прогулочные эстакады, остановочного навеса. 2018 ел нәтиҗәләренә күз салсак, 50 миллиард сумга төзелеш эшләре башкарылган. 300 мең квадрат метр торак төзеп файдалануга тапшырылган. Шул исәптән 2 йортның социаль ипотека программасы буенча төзелүен дә әйтеп үтәргә кирәк. Бүгенгә Чаллыда бер кешегә 23 квадрат метрга якын торак мәйданы туры килә. Татарстан буенча бу сан 27 квадрат метр тирәсендә тәшкил итә. Татарстанда газ җайламаларын эксплуатацияләү мәсьәләсен аерым контрольгә алалар. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов республиканың хакимият йортында булган киңәшмәдә белдерде. Яңа ел бәйрәмнәре чорында Татарстанда газ белән агулануның 3 очрагы булган. Спас районында 2018 елның 29 декабрендә, Әлмәттә һәм Казанда 31 декабрдә тарту көче булмау һәм газ җиһазларын мөстәкыйль ремонтлау аркасында аздан гына зур фаҗига булмый калган. Төзелеш һәм архитектура, торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Зулин муниципаль берәмлекләр башкалыкларына мөрәҗәгать итте. Йорт эчендәге газ җиһазларын куркынычсыз эксплуатацияләүне тәэмин итү максатларында халык белән газ җиһазларыннан куркынычсыз файдалану кагыйдәләре турында аңлату эшләре алып барырга кирәк, диде ул. Рөстәм Миңнеханов әлеге тәкъдимне хуплады. Всех надо собрать, значит, установить такой жесткий регламент, чтобы эта тема... Вот идет инспектор, значит, у него... Как вот ассортиментный перечень был раньше, в советское время, магазин зашел, сразу надо начинать, какая ситуация с тягой. Проверить, значит, не только бумагу, а проверить на самом деле, есть тяга или нет. Это не очень сложно. 2019 елда федераль ташламалардан файдаланучыларның айлык акчалата түләүләре артачак. 1 февральдан инвалидлар, хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, чернобыльчеләр һәм федераль ташламалардан файдаланучы башка гражданнарның айлык акчалата түләүләре һәм социаль хезмәтләр җыелмасы индексацияләнәчәк. Татарстанда мондый түләүләрне 340 меңгә якын кеше ала. Индексациянең фаразланган күләме 3,4-тән 10%-ны тәшкил итәчәк. Россия пенсионерлар берлеге Чаллы иҗтимагый оешмасының бүлекчәсе тәҗрибәле белгечләрне җәлеп итеп, пенсионерларның Скандинавия йөрешен бушлай укытуга 10 төркем туплый. Укыту программасы теоретик һәм практик өлештән торачак. Өлкән буын вәкилләренә озын гомерлеккә адым семинарында Скандинавия йөрешенең файдасы һәм сәламәтлекләрен торгызу, авыруларны профилактикалау турында сөйләячәкләр. Практик дәресләр Ярбуе паркында ачык һавада президент гранты акчасына сатып алынган Скандинавия таякларын кулланып үткәреләчәк. Төркемнәргә семинарда белем алучылар арасыннан 20 кеше керәчәк. Гаризалар 31 январьга кадәр, эш көннәрендә 11 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр 32-17 адресы буенча урнашкан бинада кабул ителә. Үзең белән паспорт һәм пенсия таныклыгы алырга кирәк. Кыш ахырына кадәр Азатлык мәйданын төрле карсыннары бизәячәк. 13 гыйнвар көнне Чаллыда иске яңа елны бәйрәм итү кысаларында беренче тапкыр карсыннары фестивале үткәрелде. Анда мәгариф оешмалары, шулай ук мәктәп, гаилә командалары һәм иҗтимагый оешмалар вәкилләре катнашты. 10 командадан 70 катнашучы, чарада катнашучылар профессионал сынчылар түгел, тәҗрибәне ишек алларында туплаганнар. Зур сыннарны ясауның үз нечкәлекләре булган.
Делать было достаточно сложно, потому что он и разваливается, и как бы вообще сложно придать ему форму. На картинку мы много не смотрели. Да, краски застывают, в этом тоже сложность. Сыннар түрлі темаға бағышланған, кімдір яңа ел символын, кімдір КамАЗ йөк машинасын, біреулер ise әкият геройларын ясаған. Фестиваль проводим впервые, и в этом году мы не ограничивали в тематике снежных фигур, то есть команды могли выбрать абсолютно любое. Кто-то лепит символ года, кто-то лепит символ своей организации. Барлық катнашучылар дипломнар белән бүләкләнде. Сыннар Азатлык мәйданын кыш азагына хәтер бизәячәк. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев яңа ел бәйрәмнәрен әзерләү һәм үткәрүдә ярдәм иткән оешма предприятиеләргә хокук саклау органнарына рәхмәт белдерде. Гомумән алганда бәйрәмнәр минуты Чаллыда барлыгы 500-гә якын чара оештырылды. Аларда 200 меңгә якын кеше катнашты. Яңа ел каникуллары чорында балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләре, агулану очраклары, хокук бозулар да теркәлмәде. Нәтиҗәләр турында тулырак Лейсан Ханова сюжеты. Оешма предприятиеләрнең, полиция хезмәткәрләренең, иҗтимагый тәртип саклау вәкилләренең һәм башка барлык җаваплы затларның бердәм эшләве бәйрәмнәрне имин үткәрүне тәэмин итте. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә яңа ел чорында оештырылган чараларга нәтиҗә ясадылар. Аларның күбесе яшь буынга адресланган иде. Быелгы 2019 елның театр елы дип игълан ителүенә исәпкә алып, шәһәребез хакимы чыршы бәйрәмнәрен театрда уздыруны улай санадык. 24-25 декабрь көннәрендә Чаллы дәүләт татар драма театрында төрле бәйгеләрдә җиңү яулаган алдынгы мәктәп укучылары 2 көн татар телендә Урман клуб исемле тамаша карадылар. Шәһәрне яңа елга бизәү буенча җиңүчеләр дә билгеләнде. Район елкысының иң матур бизәлеше номинациясында сетевая компания филиалы директоры Ленар Зарипов бүләкләнде. Коммерциялы оешмалар арасында беренче урынга Тулпар холдингы, сәнәгать предприятиеләре арасында ТЭС оешмасы лаек булды. Бюджет учреждениялар арасында җиңүче дип 69-нчы мәктәп табылды. Айрым номинацияда җирлекләр эшчәнлеге дә билгеләнде. Территориаль үзәделәр арасында 71-нче микрорайондагы Медовый урамы беренче урынны алды. Территорияны бизәүдә бирдә яшәүчеләр үзләре активлык күрсәтте дип билгеләп үтте үзидарә җитәкчесе. Үзләре өчен ясаган бит, балалар өчен ясалган. Бу бик тәртипле, бик дружный урам. Үзләре өчен ясадылар. И маны ясаган әйберен инде әйттеләр күрсәтергә комиссияга. Төсле утлар яңа ел бизәлеше декабрьдән бирле шәһәрдәшләргә бәйрәм кәефе өстәп торды. Бүгеннән аны монтажлау эшләре башланды. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге гамнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Санаторий ШФЛСУ Ижминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ijmin.rf.